Иелсә дә каен ул, бөгелсә дә каен ул. Кайгы бездә генә түгел, кайгы кеше саен ул. Фатыйхов. Фатыйхов. Исәнмесез. Саумы, Фатыйхов? Исәнмесез. Саумы. Ничек вакытта? Кемдер йокламаска тиештер бит бу районда, иптәш Фатыйхов. Гафу итегез. Колхоз председательләре йоклаганда, райком секретаре уяу булырга тиештер. Гафу итегез, үзем дә сизмәгәнмен. Ярый, ярый. Шелтәләп әйтүем түгел, авангардтан кайтып килү. Йә, хәлләр ничек? Ява, Хафиз Сәлахович. Ява шул, ява. Ләкин игенне җыярга кирәк, артта барасыз. Беләм. Белү генә аз. Нәрсә эшләргә соң, Хафиз Сәлахович? Нишлисең, иптәш Фатыйхов? Башкалар әкренләп булса да нидер эшлиләр. Без дә тик утырмыйбыз. Урылган бодайны көлтәләргә бәйлибез. Көлтә бәйләү заманы узды. Ындыр табагында ашлык бармы? Бар. Сушилка эшлиме? Әкрен генә эшли. Дәүләткә бүген дә икмәк тапшырмагансыз. Машиналар бара алмый, Хафиз Сәлахович. Машиналар бара алмый, комбайннар бара алмый, ә сушилка әкрен генә эшли. Сентябрь уртасы, Фатыйхов, нигә дәшмисез? Ни әйтим? Сез аңларга тиеш. Мин бер нәрсәне аңлыйм, иптәш Фатыйхов. Бүген һәр минутның кадерен белергә кирәк. Икмәкне тизрәк басудан алырга кирәк. Беләм. Беләм, беләм. Без барыбыз да беләбез. Аннан соң шуны да белергә кирәк, иптәш Фатыйхов. Барысы өчен дә без җавап бирәчәкбез. Без бергәләп. Сөт ничек? Кими. Килеп җиттек, димәк. Авангардта киметмиләр. Киметәчәкләр. Алар шушы яңгырда сыерларын чыгарып бөтен көтүлекне таптаталар, издерәләр. Ә без саклыйбыз. Барысына да җавап әзер. Эш алга бармый, ә җавап әзер. Кайсы колхозда председатель икәнлегеңне беләсеңме? Беләм, Хафиз Сәлахович. Бу колхозда җиде ел агроном булып эшләдем. Нәрсә карап торасыз, Хафиз Сәлахович? Уйлыйм, иптәш Фатыйхов, уйлыйм. Нәрсә эшләргә икән дип уйлыйм. Ярый ла сез комбайнчы малайны кыйнап ташлый аласыз. Мин бит, мин бит берәүне дә тотып кыйный алмыйм. Әйе, кыйнадым. Судка бирсеннәр, барысы да беләләр. Нигә бертуктаусыз шуны талкырга? Сабыр, Фатыйхов, сабыр. Ә нишли алам мин? Әгәр дә кодрәтемнән килсә, кояш чыгар идем яңгырны туктатып. Ни өчен сез дә, мин дә берни эшли алмыйбыз? Ни өчен? Ярый. Йокыгызны дәвам итегез. Мин бәлки эшли алмыймдыр. Алып ыргытыгыз мине бу эштән. Ничек алып ыргытыгыз? Шулай. Председатель итеп куегыз дип үтенеч язмадым. Куйгансыз икән, йолыкмагыз. Бүтән колхозлар ничек эшли торганнардыр? Бүтән колхоз председательләре ничек эшли торганнардыр бу яңгырда белмим. Бәлки аларның кулларыннан килә торгандыр. Нәрсә соң сез һаман тарткаламагыз, йолыкмагыз! Кем сезне йолка? Алып ташлыймыни мәсьәлә? Сез җитәкче. Аңлыйсызмы? Сез колхозның җитәкчесе. Аңлыйм. Аңлагач, нәрсә булса да эшләргә кирәк. Кирәк. Эшең нигә бармый? Белмим. Ләкин мин бер нәрсәне беләм, Хафиз Сәлахович. Безнең басуда икмәк калмас. Бөртекләп җыярбыз, ләкин калдырмабыз. Шигем бар, Фатыйхов. Шигегез булса, алып ташлагыз. Туктыйсыңмы син, юкмы һаман шул сүзне кабатлаудан? Әллә миңа җиңелме шушы каһәр суккан елны? Гафу итегез, Хафиз Сәлахович. Сез бездән эш таләп итәсез. Сездән дә таләп итәләр. Ә ничек эшләргә? Кая безнең теләсә нинди һава шартларында эшли ала торган техника? Ел әйбәт кенә килгәндә урабыз да, сугабыз да, башта көйли генә бара. Ә еладрак чыгылмый башласа, каравыл кычкырабыз. Ну ярый, без урдык та ди, суктык та ди, кая куйыйк без ул чи ашлыкны? Амбарга алып барып яндырыйкмы? Аннары безне суд каршына бастырырсызмы? Нигә Загартиналар бездән чи ашлыкны кабул итмиләр? Нитсеннәр, киптерсеннәр, без үстереп бирербез. Ә кая безнең юллар? Элеккеге бабайлар юлына хәзерге техника белән йөреп булмый бит. Сез аны үзегез дә беләсез, Хабис Сәлахович. Сезнең үзегезгә дә ул. Мине дә ни эшләргә белмәгәннән генә тәнкыйтьлисез. Үзегезгә дә авыр бит, шулаймы? Бу дөньяда Бу дөньяда җиңел эш юк, Фатыйхов. Җил дә вакытында исеп, вак, яңгыр да вакытында яуса, сезнең белән без нәрсәгә? Ярар, Солтан. Менә нәрсә. Иртәгә, иртәгә бюро. Калган барысын да шунда сөйләшеп бетерербез. Сау бул. Сау булыгыз. Сау бул. Сау бул. Мөмкинме? Төн уртасында нишләп йөрисез? Сорау алу өчен көн бар. Солтан, миңа утырырга урын бир. Әнә урындыклар, узыгыз да утырыгыз. Тәрәзәңдә ут күреп кердем, гафу ит. Нинди машина туктаган иде? Корреспондентлар гафу үтенмиләр. Райком секретаре иде. Әзрәк алданрак килгән булсагыз, сезгә язарга материал өстәлер иде. Солтан, минем белән алай сөйләшмә. Ни булды әле кинәт кенә? Булды. Мин синең янга гафу үтенергә кердем. Нигә? Гафу ит, Солтан дустым. Дустым? Әйе, мин иртәгә китәм, Ләбибә ханымга да әйт, гафу итсен. Мине монда килмәде дип санагыз. Нигә? Фельетон язмаска булдыгызмыни? Сөйләшмә минем белән алай, Солтан. Ни булды соң сиңа кинәт кенә, Йолдыз? Син әле ни булды дип сорыйсың. Ни булганын белмисеңмени? Белмим. Соң минем явызлыгымны күрмәдеңмени? Явызлык дип, эшең шул булгач. Эшем минем явызлык кылу түгел. Үземнең эчем тулы усаллык. Ниндидер үч, оят. Усал түгел идем кебек. Картаела, күрәсең. Үземне бәхетсезгә санап, ниндидер үч алырга җыенып, син миннән мең тапкыр бәхетсезрәк икән ләбаса, Солтан. Карыйм әле үзеңә. Чынлап торып бәхетсез икәнсең син. Бәхетсез түгел. Бәхетсез, бәхетсез, Солтан. Мин барысын да беләм, мин синең өеңдә булдым. Нигә? Карыйсым, күрәсем килде. Һәм күрдем. Сөйләшергә дә теләгән идем дә. Иди к чертудан сүгенүдән башканы ишетмәдем. Ничек син? Син аны һаман да яратасыңмы? Яратам. Ул чагында нәрсә соң ул мәхәббәт? Ахмаклыкмы? Күрәсең, мин бу дөньяда берни дә аңламыймдыр, мин коточкыч эгоисттыр. Гафу ит, Солтан. Мин сине еш кына төшләремдә күреп саташам. Ләкин, ләкин әгәр дә бер генә мәртәбә шундый кыяфәттә күрсәм, икенче әйләнеп тә карамас идем. Ул авыру. Аны дәваларга кирәк. Әйе. Сөйләделәр. Ул берәүне дә тыңламый икән. Сине санга сукмый икән, дәваланырга теләми икән. Аптыраган инде. Күпме ялындым, ялвардым, үгетләдем. Элек сирәгрәк иде, хәзер еш. Нишләтим? Аерылып та карадым. Үзе дә ярата ул мине. Нишләргә белми, бәргәләнә. Юк, яратмый. Яраткан кеше Менә сиңа Солтан һәм аның тормышы. Юк, яратмый, алданма, дустым. Яраткан кеше мәхәббәте хакына әллә ниләр эшли. Ниләр эшли, Йолдыз? Китик моннан, Солтан. Сине бәхетсез итеп күрәсем килми. Син бәхетле булыр өчен туган кеше. Китик моннан. Кач син моннан. Кая? Теләсәң кая. Мин синең белән теләсә кая китәргә риза. Беләм, син авылсыз тора алмыйсың. Сиңа җир кирәк, туфрак кирәк. Башка районга күч. Мин дә синең белән китәм. Барысын да ташлыйм. Ләкин сине болай калдырмыйм, хакым юк. Яратам мин сине, Солтан. Сине бу хәлеңдә күрү. Кирәкми, Йолдыз. Тормыш син уйлаганнан катлаулырак. Кеше мәхәббәт өчен әллә ниләр эшли дисең. Син менә үч алырга килгәнсең. Мин мәхәббәтем хакына әллә ниләр эшли алмыйм, әмма ләкин түзәм. Тырышып карадым, булмады. Хәзер инде түзәм. Өметне өзмичә түзәм. Бәлки нәрсә дә булса эшләп булыр. Мин тагын акылсызлык эшләдем. Зинһар өчен синнән нәрсә дә булса өмет итә дип уйлама. Бу минутта сине кызганудан башка уем юк. Солтан. Соң нигә алайса монда утырасың, нигә өеңә кайтмыйсың? Кайтырга иртәрәк. Йөри-йөри дә йоклап китә ул. Я дөнья.